Илеш районы Йонны авылында туып үсеп, әлеге вакытта Дүртөйле шәһәрендә яшәүче кадерле сеңлебез Рәмзилә Вагыйз кызы Нурлагаянованы ихлас йөрәктән матур гомер бәйрәме белән тәбрик итәбез. Кадерле туганыбыз, сине туган көнең белән котлап, иң изге теләкләребезне җиткерәбез. Ям-яшел язлардан, аллы гөлле төсләре, хуш исле җәйләрдән соң үзенең молылыгы, алтын төсе белән ямьле көз килде. Көзнең матурлыгы, мөлаемлеге, хуш күңеллеге, табигатьнең молылыгы барысы да бар синдә. Кешеләргә ихтирамлы, якыннарыңа илтифатлы син. Балаларыңа кадерле әни, тормыш иптәшеңә тугры, тыйнак хатын, туганнарыңа игътибарлы, хөрмәтле син. Дүртөйле районы Яңа Солтанбәк авылы егете кияүбез Ринат Җәүдәт улы белән сыкланырлык матур гомер кичерәсез. Ике улыгызга, Ришат белән Русланга гомер биреп, икесен дә үзегез үрнәгендә яхшы итеп тәрбияләп үстереп, укытып, бүген уңышлы эшләп йөрүләренә сөенеп яшисез. Солтанбәк авылында әти-әнигезне яхшы итеп тәрбияләп, аларны соңгы юлларга озаттыгыз. Бүген туган нигезегезне суытмыйча, сүндермичә, гөл чәчкәләргә күмеп, бакчасында мулдан җиләк-җимешләр, яшелчәләр үстереп, матур итеп алып барасыз. Рәмзилә туганыбыз, синең уңганлыгыңа карап сыкланабыз. Хатын-кызларга хас булган сыйфатларның барысы да бар синдә. Һәр вакытта да өең ялт итеп тора. Бар җирдә дә тәртип, чисталык, пөхтәлек. Пешергән ашларың, кышкылыкка әзерләгән салатларың, компотларың телеңне йотарлык. Алдагы гомер юлың үзең яраткан, хөрмәт иткән кешеләр арасында үтсен. Эшләрең бәрәкәтле, уң булсын. Ягымлы хатын, хәстәрлекле ана, уңган хуҗабикә, тырыш хезмәткәр, булар барысы да син. Дусларыңа кирәк, туганнарыңа терәк булып, яшә дә яшә әле. Сиңа кырышты ныклы сәламәтлек, бәхет шатлыкка тулган озын гомер, уңышлар телибез. Туган көн бәйрәме елда кабатланып, безне очраштырып торсын. Якты өметләрең тормышка ашсын. Кияүбез Ринат Җәүдәт улы белән тигез булып, улларыгызның кадер-хөрмәтендә матур итеп яшәргә язсын. Безне шулай аралаштырып, очраштырып торучы изге юллар бер кайчанда өзелмәсен. Якты дөньяларга сөенеп, гомернең кадерен белеп кенә, исәнлек, саулык белән шулай киләчәктә дә бергә озын-озак еллар гомер итәргә язсын. Туган көнең белән котлыйк әле. Бүләк итеп, алсу гөлләрне, телик әле сиңа якын итеп, киләчәктә матур көннәрне. Еллар арты, еллар өстәлсә дә, һаман күңелеңне яшәртсен. Нурлар сибеп, алтын көз кебек, гел шат итеп кенә яшәтсен. Гел елмаеп, көлеп яшә әле, бер кайчанда кайгы килмәсен. Йөзеңдәге кояш нуры һәрчак балкып торсын, һич тә сүнмәсен. Иң изге теләкләр белән сине яратып, Йонны авылында яшәүче туганнарың исеменнән Касыйм, Светлана һәм балалар. Хөрмәтле Рәмзилә Вагыйз кызы Нурлагаянова, матур гомер бәйрәмегез котлы булсын. Киләсе һәр көнегез бүгенгедәй ямьле, өметле, бәхетле булсын. Бүгенгедәй кадерле кешеләрегез белән туган һәр якты көнгә сөенеп, тормыш матурлыгын күреп, тоеп, гомерегезнең һәр мизгеленең кадерен белеп, исән-имин яшәргә язсын. Туганнарыгыз сайлаган Габделфәт Сафин башкаруында пар шияләр җырындагы кебек парлы, матур яшәгез. Şeylerge siyene, kızıldan kiyene, bakşanda üseler şiye.
şikele kızarıp başların yiyeler Kıyaş kavrulup kızaran şiyeler Siz iken para kilgen diyeler Kıyaş kavrulup kızaran şiyeler Siz iken para kilgen diyeler Siyuşup tügeleme Amsıta küngene Kuzi yalın olırlık şiyeler Düşeriz şeylerle Yaratıp üz eyle Sınılama diyeler Tulaşıp düşkenne kıpkızıl şiyeler